25 yıl элек халык шуның белән дәртләнде. Шулай итеп съезд булса, аны яхшылап кына газеталар аркылы проблемалар ниндиләр бар, шушыны тагын да күтәреп, тагын да халыкны уйлатып, конкрет тәкъдимнәр җыеп, ниндидер шушы бигрәк тә авылны сакларга, андагы мәктәпләрне сакларга, андагы әти-әниләр кайсылары каршы балаларын татар телен дәресләренә йөртүгә каршы, менә проблемалар күп, шуларны халыкны күтәреп, ана арендатор теге ниләр киләләр бит инде шәһәрдән җирне алалар да, үзләренең кешеләрен шунда эшләтәләр, авыл кешеләрен эшкә алмыйлар, инвесторлар. Шуны бит менә съездга әзерләнгәндә Каймакта шуны сүз булды бит инде. Менә димәк шундый проблемалар җыелыр иде дә, һәм съезд ул бернинди дә монда властька каршы түгел, бу юк сүз, буш сүз, һәм халыкның проблемаларын тагын да дәртләндереп килеп чыгарый. Так, бер-ике сүз белән тагын менә безнең Сайфиев бик күп эшләде, бик авыр, шулай итеп киләчәктә тагын да Сайфиев янында, яисә директор янында бер оргкомитет, бер секция булырга тиеш. Менә культура дидем бит инде, мәгариф дидем бит инде. Менә оргкомитет тоже булырга тиеш. Так, хәзер инде тагын гафу итегез. Яшьләрдән куядамыз. Tamam da, хәзер менә монда Галимов Камил безнең белән эшләгән иде, беренче чорларда аны ул килә